Авырлыкларны җиңеп, айрым уңышларга ирешеп, алга атлаучы 22-нче партсъезд исемендәге кооператив уңганнарының отчет җыелышы Базытамак авыл мәдәният йортында зур бәйрәм рәвешендә үтте. Залдагылар алдында төп доклад белән вакытлыча хуҗалык рәисе вазифасын башкаручы Нәйлә Әхмәтова чыгыш ясады. Нәйлә Дамир кызы билгеләвенчә, үткән елда кооперативның тырышлыгы аркасында барлыгы 91 миллион 16 мең сумлык продукция алынган. Гомум продукция җитештерү күләме 2018 елгыдан 107%, хуҗалык буенча рентабельлек 16,3% тәшкил иткән. 9 миллион 118 мең сум саф табыш алынган. 60 мең центнерга якын ашлыктан тула җыем алуга ирешкәннәр. Орлыкны яхшы сыйфат белән әзерләү өчен Базытамак ындыр табагында яңа ашлык чистарту агрегаты корылган. Терлекчелек тармагында да хуҗалык эшчәннәре сөт һәм ит җитештерүне арттыру өчен барлык көчен салган. Терлекчелек тармагына тукталганда, бу тармакта 39 кеше эшли. Ел азагына 702 баш элемегезле маллар исәпленә, 8 баш ат. Узган елга сөт 12369 сетер җитештерелеп, 11990 сетер сатылды. 24 миллион 876 мең сумлык. 2018 ел белән чагыштырганда елда 20 миллион 325 мең. Ит җитештерелде 288 сетер сатылды 278. 404 баш бозау алынды. Уртача тәүлек артым алу 498 грамм тәшкил итте. Сөт сатудан 3 миллион 300 мең, ит сатудан 165 мең табыш алынды. Süt һәм ит җитештерүне арттыру өчен барлык көчне салабыз. Хуҗалыкта 200 баш савым сыеры карашы бар, туфымлы барлык учет селекс программасында алып барыла. Барлык сыерларга ясалма орукландыру белән каплатыла. 100 сыерга 80 баш бозау алынды. Аеруча ясалма орукландыру буенча техник вали салават яхшы эш башкарды. Нәйлә Дамир кызы үз чыгышында тырышып эшләүче механизаторларны, Ноил Габдуллинны, Илдар Камаловны, Халид Латыповны, Азамат Юсуповны, водительләр Илгиз Баязитовны, Хәлил Габдуллинны, Фәнил Авалиевны, комбайнерлар Ради Хөснетдиновны, Фәнүс Әсәхәбиевны, зав машинистлары Венер Камаловны, Зәбир Әбүбәкировны, савымчылар Оксана Тимербаеваны, Филүсә Ханованы, терлекчеләр Руслан Хәйретдиновны, Илгиз Гыйлметдиновны, бозау караучы Люзә Филимонованы аеруча мактап телгә алды. Төп чыгышны хуҗалыкның бригадиры Илнур Хамидуллин, баш зоотехник Рәфит Ахунов тулыландырды. Баш икътисадчы Рәйсә Әхмәтова 2020 елга бизнес-планны укып ишеттерде. Җыелышта катнашучы район советы секретаре Игорь Никифоров кооператив эшчәнлегенә уңай бәя бирде һәм авыл уңганнары терлекче Илнар Тимерхановка, савымчы Рәсимә Габдуллинага, муниципаль район хакимиятенең механизатор Ноил Габдуллинга, водитель Фәнил Авалиевка, район авыл хуҗалыгы идарәсенең почет грамоталарын, истәлекле бүләкләрен тапшырды. Алдынгыларны бүләкләү тантанасы дәвам ителеп, ел дәвамында югары күрсәткечләргә ирешкән бер төркем хезмәт алдынгысы, җитәкчеләре кулыннан акчалата премиялар, чәчкә гөләмәләре алуга, рәхмәт сүзләренә иреште. Үз гомерләрен хуҗалыкны үстерүгә зур өлеш кертүчеләр тантаналы шартларда бүләкләнеп, лаеклы ялга озатылды. Ә инде билгеле татар-башкорт эстрадасы йолдызлары Лилия Бектимерова һәм Фәдис Ганиевның моңлы да, дәртле дә җырлары партсъездларга намуслы хезмәтләре өчен рәхмәт булып яңгырады. Чара ахырында бар хезмәткәрләргә бәйрәм күчтәнешләре таратылды. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.